Иглин районына яңа янгын һүндерү машинаһы. Башкортстанның 2024 елга тиклем исәпләнгән үсеш стратегиясенә ярашлы республикала ут сыгу осрактары белән бәйле гадәттән тыш хәлләрдә үлемнәрне кәметү бурысы куела. Ошо максат менән Калтыман авылында заманса янгын һүндерү бүлеге төзелеше көтелә. 24 хезмәткәрне берләштергән янгын һүндерү участкаһы районда гадәттән тыш хәлләрне искәртү, хәвефле осракта ашыгыс ярдәм күрсәтеп, кеше гомерләрен коткарырга булышлык итәсәк дип көтелә. Яңа янгын һүндерү бүлеге райондагы 19 авыл биләмәһен хезмәтләндереп, 2 төркемгә бүленеп эшләячәк. Бүген ирекмән янгын һүндерүчеләргә автоцистерна тапшырдык. Улар өчен муниципаль берәмлек йылы бокс әзерләнде. Киләһе 3 елда Иглин районында яңа янгын һүндерү шәсе асабыз. Янгын депоһы һәм яңа техникаһы өчен 4 йылы бокс төзеләчәк. Тагыла 3 автоцистерна, 2 прицеплы янгын һүндерү техникаһы биреләчәк. Бу саралар Иглин районы социаль-икътисади үсеше программаһы кимәлендә тормышка ашырыла. Улар бында яшәүчеләрнең янгын хәвефсезлеген ныгытырга булышлык итәчәк.